Якутия Саха Республикасында Татарстан күннәре кысаларында без язучылар делегациясы анда бардык һәм бик безнең очрашулар, Якут Саха язучылары белән әңгәмәләр бик җылы мөнәсәбәттә узды. Без инде алар белән күптән дус, әле алар былтыр менә Якутия мәдәнияте көннәре Татарстанда булганда килгәннәр иде. Бездә дә шулай ук бик очрашулар булды, бик күп планнар. Безнең дуслык инде бер 5-6 ел элек башланды. 15-нче елда булса кирәк, Казанда төрки шагыйрьләрнең зур фестивален үткәргән идек. Түрксой ярдәме белән һәм анда 100 шагыйрь җыелды. Шулар исәбеннән Ерак Якутиядән дә берничә яшь шагыйрь килгән иде һәм яшьләр үзара дуслашып, элемтәләр урнаштырып, алар бер-берсе белән хезмәттәшлек итә башладылар. Шуңа күрә Якутиягә беренче сукмакны безнең яшьләр салды. Анда Рөстәм Галиуллин, Ленар Шәйх, Рифат Салах һәм башкалар барып кайттылар. Һәм инде 1-2 елдан 17-нче елда булса кирәк, без Казанорат белән бардык. 17-нче елда Якутлар татар шигърияте антологиясын чыгардылар, нәшер иттеләр. Һәм җавап рәвешендә без дә 20-нче елда Якут Саха шагыйрьләренең антологиясын татар телендә чыгардык. Һәм ул безнең әдәбиятыбызда бер вакыйга булды дип саныйм мин. Чөнки тәрҗемә шул бик мөһим. Халыкның рухын, яшәү рәвешен, халык фигылятын белергә теләсәң, әлбәттә аның язучыларның әсәрләрен укырга кирәк. Һәм менә бу шушы үзара Татарстан белән Якутиянең дуслыгына әверелде бу язучыларның дуслыгы. Менә быел Якутлар татар хикәясе антологиясын нәшер иттеләр. Без инде Якут телендә без инде үз чиратыбызда Якут прозасы антологиясын татар телендә нәшер иттек. Бу әлбәттә шулай ук һәм Якут әдәбиятында, һәм татар әдәбиятында бер вакыйга булды дип саныйм. Чөнки шигърият әгәр дә кешенең халыкның рухын, җанын күрсәтсә, проза менә мин алдан әйткәнчә улының яшәү рәвешен, уй максатларын, нинди ният белән яшәвен, аның менталитетын күрсәтә торган жанр. Безнең дуслык ул бик нык, кайберәүләр әйтә инде, ерактагы кояш җылырак дип. Монда әлбәттә хаклык бар, ләкин без алар белән, якутлар белән аралаша башлагач аңладык, безнең ике халык арасында менталитет, ике халык арасында менә яшәү рәвеше, холыкларның бер төрле булуы да ачыкланды. Чөнки бу гаҗәп түгел. Без бер тамырдан кайчандыр 1000 еллар элек бер тамырдан үсеп чыккан халыклар һәм әлбәттә мәдәниятте дә, телдә дә, яшәү рәвешендә дә бу менә шу уртаклык сакланган. Бу үзе бер гаҗәп бер феномен. Әлбәттә язучылар арасында дуслык инде менә бу мин әйткәнчә 5 еллар, 6-7 ел элек кенә башланган нәрсә түгел. Совет вакытында бит әдәбиятлар дуслыгы, халыклар дуслыгы дигән шигар бик популяр иде. Бу шулай ук кырыс үз түгел дип уйлыйм мин. Бу шулай ук бүген дә дәвам итә. Менә 60-70 елларда якутлар белән татар әдипләре арасында элемтәләр шактый нык булган. Моңа безнең тарафтан Зәки Нури бик нык үзенең тырышлыгын, ул язучылар берлеге рәисе дә булган, Казанлылар журналының баш мөхәррире заманында. Һәм якутларның бик зур шагыйре, хәзер инде классик санала Семен Данилов белән алар Мәскәүдә әдәбият институтында бергә укыганнар. Һәм бик нык дуслашып калганнар. Шуңа күрә Зәки Нуриның шулай ук заманында якут телендә китабы басылган булган. Һәм әлбәттә Семен Даниловны да якут теленнән татар теленә тәрҗемә итү белән шөгыльләнгән. Без аның өчен дәвам иттек. Менә мин үзем шәхсән Семен Даниловның шигырьләрен татар теленә шулай аудардым. Бу гына да түгел, безнең менә Габдулла Тукай, Муса Җәлил кебек бөтен дөньяга билгеле шагыйрьләрнең дә
китаплары заманында якут телендә басылып чыккан. Беренче кинелек без менә Якутиянең бу 100 еллыгына, Якутия автономия Совет Социалистик Республикасының 100 еллыгына багышланган анда чаралар үтте. Сабантуй кебек аларның бәйрәме бар, Ысаах дип атала. Шул Ысаах бәйрәмендә катнаштык. Ул инде гаҗәеп зур. Анда менә безнең шаккаткан нәрсә якутларда милли үзаңның бик көчле булуы. Хәтта безгә алардан өйрәнергә кирәк. Кызганыч, бездә андый ук милли аң, милли үзаң юк. Бу менә шушы 20 ел эчендә алар менә ул авылларда Совет вакытында инде бик үткәргәннәр алар Совет вакытында да бу бәйрәмне. Ләкин мондый кулачлы әлбәттә булмаган. Аның менә якутлар православие динендә саналса да, алар үзләренең менә шушы элекке тәңречелек динен, тәңречелек ышануларын ташламаганнар бер качанда. Һәм бүген ул шундый бер дәрәҗәгә җиткән ки, без ничектер үзебезне 1000 ел, 2000 ел элекке тарихка кайтып төшкәндәй сиздек. Андагы ул җырлар, андагы биюләр, андагы ниндер якутларның ниндер рухларын чакыру, анда җир ияләре, су ияләре, бу шаккатмалы булды. Һәм кайчагында кубыз уйнауларын тыңлап торганда безнең хәтта ниндер бер умыртка сөяге буйлап кайнар гөрләвекләрдә акканын тойдым мин. Чыннан да бу күңелгә бик нык тәэсир итә торган хәлләр булды. Анда әйттеләр инде менә бу Ысаах бәйрәмендә, анда инде менә дөресен әйткәндә кояш бата һәм яңадан калкып чыга. Ак төннәр вакыты иде ул. Кояшны каршыларга бөтен Якутиядән 200 000 кеше җыелды диләр шушы бәйрәмгә. Анда шул якут керәше дә, ат чабышлары да инде һәм ул биюләр, ул менә аны шушы бәйрәмне шу 20 ел эчендә яңадан торгызганнар. Белмим, элекке заманда андый класс белән үтмәгәндер ул. Шулай дип сөйләделәр инде. Хәзер ул менә алар инде яңадан эшләгәннәр милли киемнәрен, үзләренең элекке нәкышләрен искә төшереп, ул менә бу йолаларны бу чыннан да тамырларга кайтуның гүзәл бер үрнәге булып тоелды безгә, һәм безгә дә әлбәттә үз тамырларыбызны онытмаска һәм үзебезнең тарихыбыз, мәдәниятыбыз белән горурланып яшәргә сабак бирде. Якутянина — это его песня, с которой он неразлучен, его радость, счастье. Через труд лежит путь к процветанию. Сегодня вместе с нами гости из более чем 50 стран мира, десятков стран, субъектов Российской Федерации. Я искренне благодарю сегодня братский Татарстан во главе с президентом Рустамом Миннихановым, которые приехали к нам в эти дни разделить с нами праздник нашего священного Ысаха. Sizden şen көңілден, sizden матур бәйрәмегез ытык. Бәйрәме белән кутлыйм сезгә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык телим. Бәйрәмнәрегез матур булсын, үзегез исән сау булыгыз. Рәхмәт сезгә килүегез өчен.